Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Барысы да эштән кайткан. Шәһәрләрдә дә, авылларда да, халык инде өйләренә кереп урнашкан. Ә без һәр вакыттагыча сәхнәдәш тапшыру тамашачыларын көтеп калабыз. Безгә кушылыгыз гына диябез. Һәм әлбәттә инде бүгенге студиябызның кунагын гына түгел, кунакларын тәкъдим итим әле. Бик рәхәтләнеп һәм бик озак көтелгән кунаклар булды бу дияр идем. Чөнки монда кунаклар көндә килми безгә һәм бик мөхтәрәм кунакларыбыз. Татарстанның атказанган артисты, Муса Җәлил премиясе лауреаты Айдар Сөләйманов. Хәерле кич, Айдар. Хәерле кичләр, тамашачылар, Айгөл, сәлам. Һәм шулай ук инде Муса Җәлил премиясе лауреаты, композитор, маэстро Илмир Низамов. Без бүген рәхәтләнеп аралашырбыз һәм алай гына да түгел, бик матур җырлар тыңларбыз. Бүген иркенләп сөйләшербез. Һәр вакыттагыча минем һәрбер килгән кунагыма сораулар күп. Алар бер кичтәдә тупланып яталар. Айдар, сиңа дигән сораулар инде күптән тузанланып бетә язган иде һәм ниһаять син килдең һәм бик күрергә шатмын студиябызда. Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов беренче чиратта мин белүемчә Созвездие йолдызлык фестивале кысаларында танылган артист. Шулаймы? Әйдә, галочкалар куеп барабыз. Әйдә. Шулаймы? Шулай, әлбәттә шулай. Мин сине шул чырлардан беләм. Һәм мин сине шул чырлардан хәтерлим. Синең әле сәхнәгә баскан вакытларыңның, беренче адымларыңның берсе шул Созвездие йолдызлык фестивале аша булды, әйме? Әйе. Һәм шулай. Ондагы җырларыңны хәтерлисеңме? Барысын да хәтерлисеңме? Ниләр җырлаганың һәм һәрбер чыгышың истәме? Һәрберсе истә. Беренче җырым минем Салават абыйның репертуарыннан иде. Яшьлек килә дигән җыр иде. Менә шулай беренче җыр Созвездие, аннары татар халык җырлары китте инде. Менә шулай. Икенче уңышың, ялгышмасам, бу инде Turkvision. Turkvision'да бар. 2014 елмы әле ул? 2014 ел. Һәм син анда белүемчә икенче урынны алдың. Икенче урынны. Гәрчә синең әлеге чыгышың беренче урынга лаек булса да. Шәхсән без шулай дип бәяләдек, чөнки әлдә хәтерлим, Булгар радиосы студиясында ул вакытта син кунакка килгән идең, бу Turkvision'нан соң булды, һәм барлык хисләрең, тойгыларың, кичерешләрең белән уртаклаштың, һәм бу синең икенче уңышың. Икенче уңыш. Нәкъ менә шуннан соң, менә шул Turkvision'нан соң сиңа уңыш тагын да иркенрәк, елмая башлады кебек. Барлык җирдә юллар ачылды кебек. Бәлки шулайдадыр. Үзең сизмәдең, әйме? Юк, сизә башладым, әлбәттә. Turkvision'да бик күп миңа адымнар бирде, әлбәттә. Созвездие йолдызлык фестивалендә инде шулай. Һәм минем укытучыларым, минем укыган җирләрем дисәм дә була, ул музыка көллияте, консерваториябыз, ГИТИС дисәм дә була. Барсы да адымнар. Әле һаман да укыйм әле. Айгөл. Әле һаман да камилләшәсең һәм шушы ук юнәлеш буенча укыйсыңмы син? Әзрәк бу юнәлештә дә түгел дисәм дә була, ләкин мәдәният өлкәсендә. Мәскәүдә укыйм. Камиллекнең чиге юк диләр, шулай була күрсен. Укыган кеше бер кайда да югалып калмый. Шулай. Бик яхшы. Әлбәттә, Татарстанның төрле илләрдә, өлкәләрдә үткәргән мәдәният көннәрендә син катнашасың һәм сине менә шундый чараларда һәм хөкүмәт чараларында еш күрергә була синең җырлавыңны. Һәм чираттагы уңышың, ялгышмасам, Якутиядә булган тагын бер. Ул фестиваль идеме, ниндидер заманча җыр буенча конкурс иде. Һәм син гран-при яуладың. Гран-при яуладым, әйе. Анда Россиябызның төрле төбәгеннән вәкилләр, берәр вәкил, күбесе алар инде танылган җырчылар иде. Һәм шул төбәкләр үз балларын бирә иде. Жюри әгъзалары. Әйе. Килгән кунакларга. Килгән кунакларга һәм безнең жюри әгъзасы әлбәттә безгә бирә алмый иде. Һәм инде бөтен төбәкләрдә Татарстан өчен иң югары балын бирде. Бу синең чыгышың һәм шулай ук инде Татарстанның соңгы вакытларда, соңгы елларда алга китүен күрсәткече һәм күп илләрдә безнең Татарстан җырчыларын бәяли башлаулары дип танырга буламы?
Әлбәттә шулай. Элегрәк мәсәлән, кайдыр барасың, Татарстан дип әйткәндә еш кына Казакстан белән бу тойлар иде, бар иде менә. Андый аңлашылмаучанлыклар була иде. Ә хәзер безне, Аллага шөкер, безнең татар эстрадасы йолдызлары гына түгел, гомумән бөтен Татарстанның кайсы гына өлкәсендә эшләүче хезмәткәр булмасын, Татарстан дип әйтүгә безне инде таныйлар, беләләр һәм бу чыннан да горурлык. Бу горурлык һәм мин кайда гына булмасам да гел әйтәм, Татарстан беренче булырга тиеш, ул Россия төбәкләре арасында да. Әйтикме, спорт буенчамы, мәдәният буенчамы без беренче булырга тиеш. Һәм монда син үз өлешеңне кертәсең дип аңлыйсыңмы, син моны бәялисеңме? Беләкә генә өлешемне әлбәттә кертәм. Ничек менә хәлемнән килә, шуны кертәм. Кыскасы, Айдар Сөләйман турында сөйли башласаң, аның казанышлары һәм аның менә шушы җиңү яулаган уңышлары шактый һәм бик зур. Синең өеңдә мин хәтта күз алдына да китерергә куркам, ул мактау кагазлары, ул грамоталар, ул бүләкләр бихисап күптер инде. Барсын да җыясыңмы, Айдар? Җыеп барам, ләкин мин аларны күрсәтергә яратмыйм. Минем кунаклар килгәндә, мин аларны балконга элеп куйдым, шунда торалар инде алар. Бу кадерсез, хөрмәтсез булмыймы соң инде? Юк, мин бик нык яратып бетермим мине. Күрсәтергә. Әйе. Мактанырга. Мактанырга яратмыйм. Тыйнак син. Әйе, мин интернетта, шелтерләрдә дә үземнең ниләремне бик күрсәтергә яратмыйм. Ә тыйнак булып кумашауламы синең үзеңә? Бәлки кумаучаулыйдыр да, ләкин менә мин шундый кеше. Тик менә синең әлбәттә менә бу җиңүләрең бихисап гран-при, һәм шулай ук инде чит төбәкләргә йөргән менә бу маршрутларыңны карасаң, шулай ук шаккатырлык. Тик шуңа да карамасаң, киң массалы халык сине бик таный, беләдер димәс идем мин. Нигә алай икән? Сирен беләсеңме? Үзең аңлатып бирә аласыңмы? Бәлки мин әлбәттә мине тыңлаучы халык бар, тамашачы бар. Һәм мин шулай дияр идем, менә минем ниша. Һәркемнең үз тамашачысы бар. Һәркемнең үз тамашачысы, һәм алар мине белә. Менә мин әйтер идем, миңа комфорт. Шунда миңа комфорт. Шул үземнең ничек әйтим? Һеч кенә дә күп халык танысын өчен эшлисең килмиме синең? Юк, алай түгел. Ник? Синең иҗатыңны, синең барлык булган сәләтеңне күбрәк халык белгән саен, татар эстрадасында менә шундый җырлар булырга тиеш, менә шулай җырлый алучылар бар икәнлеген белдертү, күрдерү һәм күрсәтү һәм шулай тәрбияләү, ул синең вазифаң түгелмени? Шәхсән менә мин шулай кабул итәм. Яле, әйдә, җавап бир. Әйдә, җавап бир. Әлегә бәлки бу сорауга үзем дә җавап бирә алмас идем, бәлки. Чөнки минем өчен, шәхсән минем өчен беренче урында ул иҗат. Әлбәттә мин бик күп җырлар штамповать итә алам, яздыра алам, радиоларга, телевидениега бирә алам, ләкин тәме бетә. Иҗатның тәме бетә, аннары гел ул нигә генә конвейерга әйләнә. Яхшы шулай да булсын дисең, хәзер менә иҗат итәсең, әме сине күп масштаблы халык күрми, әме бары тик менә син үзеңнең менә шушы аудиторияң гына күрә. Бераз гына булса да күрсәтәсе килмиме дисең, менә бу иҗатың бераз тузанланадыр кебек тоела миңа, юкмы? Менә бит бүген башладык. Аллага шөкер. Аллага шөкер башладык. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә, һәм без тапшырыбызны әлбәттә инде музыкаль бизәлеш белән сезгә тәкъдим итәрбез һәм дәвам иттербез. Айдар, инде рәхимет, сезне сиңа бирәбез. Беренче җыр ул Ринат Харис абый сүзләренә язылган һәм Илмир Низамов композитор. Тюрквижнда 2014 елда язылган, шәхсән язылган җыр Атлар чаба. Тыңлагыз.
Атлар кая алып бара, шамалыйбыз беләбез, хәзергә кара яллы, туры атта җиләбез, тояклары чакма чага, чакма булмый чаткысыз, без бүген якты дөньяга, җилеп йөрер чагыбыз. Көмеш яллы атлар алда, тояклары акырда, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга, көмеш яллы атлар алда, тояклары акырда, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга. Көзге алтын яфраклардан ясар без әле бизәк, без әлегә җилдерәбез. Алтыннарга кул изәк, тояклардан очкан аша, әйләнә йолдызларга, йолдыз сибеп калдырабыз. Безгә гашык кызларга, көмеш яллы атлар алда, тояклары акырда, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга, көмеш яллы атлар алда, тояклары акырда, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга, хей! Алтын яллы атлар чаба, алтын яфраклы юллардан, безгә таба бәхет килә, без барасы юлларда. Көмеш яллы атлар алда, көмеш яллы атлар алда, тояклары акырда, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга, көмеш яллы, хей, атлар алда, хей, безнең дә атланасы бар. Буран яллы атларга, атларга, буран яллы атларга, көмеш яллы атларга, алтын яллы атларга. Аның белән әңгәмәгә әзерләнгәндә мин шул кадәр сукландым, һәм аның шундый үзенчәлекле кеше булуына уман шок каттым. Кайсы бер җирләрендә хәтта килешмәдем дә. Һәм менә үзеңне мактаганны яратмыйсың икәнсең. Һәм үзең дә мактанырга яратмыйсың. Ник? Бераз гына үзеңне күрсәтмәсәң, бүгенге заманда бик авыр бит яшәү. Бик авыр яшәү, ләкин никтер шулай, бәлки минем әти-әниемнең миңа биргән тәрбиясе мактанырга ярамый дип. Аннары бәлки мактана башласаң, синнән китә. Кем китә? Тамашачымы? Тамашачы китә. Син курыкма. Кырәле, син татарча начарак сөйләшә башлагансың. Чит илләрдә йөрү сәбәпме моңа? Шулайдыр. Шуның йогынтысы бар, әйме? Йогынтысы бар, чөнки мин 2 ай Татарстанда яшәмәдем. Җәй көне бәлки шуңадыр әле. Аңлашылды, бераз гына ташлама ясыйбыз алайса. Бүгенге тапшыру барышында. Зыяны юк. Аның каравы син безнең Татарстаныбызны, безнең милләтебезнең улы буларак барлык чит илләрдә, башка илләрдә син безне танытасың, безнең милләтебезнең җырларын башкарасың. Менә мин нәрсәгә мактану турында сүз кузгаттым. Бөтенесе дә теге мактану дип кабул итми. Ул мактану да түгел хәзер. Без аны башкачарак әйтәбез. Үзеңне популярлаштыру, үзеңне тәкъдим итү дибез без аны, әйме? Чөнки барысы да акча эшләп, менә уңыш казанам дигән вакытларда, концертлар залы тутыру өстендә эшләгән вакытта, син нигәдер өстенлекне башкага бирәсең. Иҗатка гына бирәсең, әйме? Үзең генә менә үзең өчен генә җайлап на студиядә берничә җыр гына яздырып, берничә җыр гына тәкъдим итеп, зур ниндидер концерт залларында тамашачы җыю өстендә гомумән эшләмисең. Нәрсәдәсең сәбәп? Син бит инде иҗат кешесе. Син менә шушы иҗатыңны барыбер тамашачыга тәкъдим итәргә тиеш. Билгеле, сине күрәләр.
ләкин зур аудитория күрми. Мин еракка китмим, һаман да шул тирәдә йөрим әле, Айдар. Бәйләним әле сиңа. Бәйләнәйди. Шулай да. Нигә менә шулай? Син әгәр дә җырыңны язасың икән, яңа җырың барлыкка килә икән, без аны каян күрәбез, каян ишетәбез, әгәр дә син тар аудиторияга эшләсәң? Беренчедән, мин җырны яздыра башласам, без аны 1 ай эшлибез. 1 ай дәвамында бер җыр. Беренчедән, икенчедән, иншалла мин концерт ясасам, мин аны 1 ай гына ишетмим. Аның өстендә узак эшлисең. 1 ел ишетәчәкмен. Әлбәттә, минем концертым Алла боерса, иншалла булачак. Оркестр белән минем хыялым җырларга, әлбәттә. Булачак, әлбәттә булачак, әлбәттә, тагын да күбрәк җырлар ясармын. Сәхнәдә тапшыру Тере тавышка җанлы концерт форматында бара һәм без бүген Тере тавышка җанлы концерт тәкъдим итәбез. Айдар Сөләйманов үзе студиябездә, Илмир Низамов үзе студиябездә һәм без чираттагы җырларыгыз белән сөендерик. Рәхим итегез, егетләр. Зәңгәр күлмәк җыры. Zəngər gülməyinə giyəsin də, zəngər gülgə gündə giləsin, yüreğindən indi utlar yana, uylarına gilə biləsin. Zəngər gülməyinə giyəsin də, yaşıl balanlardan ötəsin, balan şəşəklərin jaya jaya, kiminə şulay izləb güdəsin. Balan şəşəklərin jaya jaya, kiminə şulay izləb güdəsin. Монда әзрәк блюз, джаз. Zəngər gülməyinə zəngərligi, xətirlədə ayaz göklərinə, mindirgə sözlər aşar ikən, күңелеңнең sərlədiklərinə. Mindirgə sözlər aşar ikən, күңелеңнең sərlədiklərinə. Һәм дә тагын бер җыр, әниемә. Бикә Рәхимова сүзләре, Илмир Низамов көе. Yumşaq isken jiller xəbər birə, sağınasın minə əniyim. Bu jitsəm də
süyüp miğa endeşesin balam neniyem Boy jitsem de indi süyüp miğa endeşesin balam neniyem Ümitlerin hıyaların akıllav Canğa sinigen uyuma Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina süygen uluna Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina süygen uluna Bugünkü değerli hatirimde Yokum bize belli kuylaven Yırtak işte kulağımda aman Ekiyetler beyan söyleven Yırtak işte kulağımda aman Ekiyetler beyan söyleven Ümitlerin hıyalların akıllav Жалға сенген uyuma Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina seygen uluna Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina seygen uluna Yakta ümit kübük, yakta uylar Dilep mini zattın qalağa Yaman suda bir mün suda kübük Bala şağım artta alğanğa Senigen uyuma Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina seygen uluna Rahimligin dua dileklerin Yoldaş mina seygen Рәхмәт бик зур. Бик матур җыр, әлеге минутларда әниләр шулай ук рәхмәтле булганнар да рәхмәт әйтеп утырганнардыр сиңа. Һәм барлык әниләргә багышлансын. Әлбәттә, барлык әниләргә багышлана. Инде эстрадада тагын эстрададагы проблемаларны кузатасы килә. Белмим ни өчендер мин гел проблемалы сораулар гына бирәмдер кебек. Ләкин шулай да сорыйсым килә минем һәрбер җырчының фикерен беләсем килә теге яисә бу мәсьәлә турында. Югары бәяләрлек, яхшы вокалы булган җырчыларга ихтыяҗ һәм кызыксыну азрак кебек тоела миңа. Бар андай әйбер. Һәм мин моны хәтта беләм дә. Беләсеңме, нәрсәдән чыгып әйтә алам? Мәсәлән, сәхнәдә тапшыруы.
Сәхнәдә тапшыруын YouTube'та карарга мөмкин. Шулай эзләп табып карарга мөмкин. YouTube ТНВ каналында эзләп табарга мөмкин. Һәм менә шундагы караучыларның кайсы тапшыруның ничә тамашачы караганлыгын күзәтеп барабыз, Кайсы тапшыру, кайсы җырчыга кызыксыну күбрәк. Ни өчендер менә югары вокаллы, яхшы вокаллы килгән җырчыларга кызыксыну чыннан да азрак икәнлеге күренә менә шушы каналдан эзләп табып караган тапшыруларда да. Калганнарына мин хәтта куркам андагы саннарны әйтергә. Аларда бик күп. Һәм менә социаль челтәрне алыйк. Социаль челтәрдә бүгенге көндә синдә 2700 дә ничәдер язылучы бар. Бүгенге көндә без социаль челтәрләр белән яшәбез. Билгеле бу күрсәткеч дип әйтмәс идем мин, Айдар. Барыбер инде күрсәткеч. Барыбер күрсәткеч. Ләкин мин 200 мең анда миллионышар, 2 миллион. Бар андый. Язылучысы булганнар бар. Бу команда шул синең тыйнаклыкмы, әллә үзеңнең эшләмәвеңме, әллә синең ялкаулыгыңмы? Ялкаулык дип әйтмәс идем, эшләмәүлек дип әйтмәс идем. Тыйнаклык да дип әйтмәс идем. Алайса нәрсә дип әйтер идең? Нәрсә дип әйтмәс? Нәрсә дип әйтергә? Ни өчен нәрсә ихтыяҗ аз? Нигә сорау аз? Нигә кызыксыну аз? Шушында җырчыларга. Социаль челтәрләр, алар шәхсән минем өчен. Һәм менә минем 2700 70 ничә дип әйтергә? Бәлки артыр да әлеге тапшырудан соң. Бәлки артыр. Шулар бар, менә миңа нәрсә ошый, мин шуны социаль челтәрләргә куям. Фотолармы, видеолармы. Мин бернинди реклама ясамыйм. Үземә дә социаль челтәрләрдә дә менә мин шундый. Юк, билгеле, бу күрсәткеч дип әйтмәс идем, бу күрсәткеч түгел. Шулай да минем әйтәсем килә, бу бар, бу факт. Бу факт. Мин җырым белән яшим, мин иҗатым белән яшим. Миңа шунда комфорт. Ләкин менә бер кайда да укымаган, ләкин үз текстларын җырлап йөргән җырчылар халыкка ошый. Беләм. Әлбәттә, андыйлар булырга тиеш. Андыйлар булырга тиеш түгел дип әйтмим мин. Андыйлар булырга тиеш. Булырга тиеш алар. Андый да җырчылар булырга тиеш. Нигә алар популяррак, нигә алар халыкта кызыксыну уята, сез юк? Төс кыяфәтең бар. Вокал менә дигән. Чит илләрдә йөрисең. Бер генә телдә дә түгел, хәтта 25 телдә җырлый беләсең. 25 телдә җырлый беләм. Әйдә уйлашыйк. Нигә кызык түгел икән? Миңа мәсәлән шунысы, мин кызыксынам синең иҗатың белән, мин тыңлыйм синең җырларыңны, мин беләм синең төрле проектларда катнашканыңны, син музыкаль проектларда гына түгел, син әле башка төрле проектларда да катнашасың, мин беләм нәрсә тагын? КВН. Әйе, бәлки КВН белән кызыктырабыз. Бу бит синең яшьтән инде студент чактан ук килә, син бу КВНда катнашуың? КВН студент чактан ук килә. Татарстан командасы да бар иде, инде хәзер менә Татнефть командасы. Без, Аллага шөкер, полуфиналда, высшая лига. Менә шуны әйтәсем килә, Голосящий Кивин узды җәй көне Светлогорск дигән шәһәрендә, һәм без Татарстан, һәм безнең команда, Татнефть командасы, президентский Кивинны алып кайтты Татарстанга. Син анда җырлый белгән өчен чакырганнардыр инде, Айдар. Бер карап торышка ул хәзер ничек дип әйтим, юмор хиссе бик бай булган кеше дә түгел кебек син үзе, җырлый белгән балдармы? Иң беренче күрсәткеч шул булган алганнардыр, әйме? Әлбәттә шул. Син анда ачыласыңмы? Бер ничек башка яктан дип әйтик? Әлбәттә ачылам. Мин ничек дип әйтим? Юмор ягыннан ачылам. Синең үзеңә ошыймы? Мин аны ошый. Мин анда катнашмас идем. Нәрсәсе ошый? Бу бөтенләй икенче мөхит. Әлбәттә, бөтенләй икенче мөхит. Нәшу? Нинди икәнлеген аңлат инде. Нинди мөхит? Бөтенләй икенче мөхит дигән җавапны кабул итмим. Нинди анда? Анда халык нинди? Гомумән ничек эшлиләр, ничек туа менә бу юмор? Анысын да аңлатып кит. Юмор бик нык авыр туа, чөнки театрны да алсак, комедия иң авыр жанрлардан санала. Комедия. Чөнки үзең дә беләсең инде
тамашачыны былай гына көлдертеп булмый. Юк. Менә шулай ук КВНда да көлдертеп булмай, юморың булмаса. Тамашачыны былай гына концертларга да китереп чакырып гына китереп булмый. Ансы бар. Яхшы, халык җырларын без бик яратабыз. Халык җырларын. Әйе. Һәм безнең шушы репертуарга дип әйтегә, халык тыңлый торган җырлар арасына ниндидер башка стильле җырлар керә башласа, халык беразны кырын карый башлый. Кырын карый башлый, ансы бар, ансы әлбәттә бар. Ләкин бәлки без халыкка яңа тавыш, яңа ясалма элементлар кертсәк, чөнки гасыр бара бит ул. Бер җирдә тукталмый. Яңа элементлар кертсәк, бәлки халык аны да тыңлый башлар. Татар җырчысы, мәсәлән, хәтта башка телдә җырлый башласа да, еш кына әйтәләр, хәтта башына да сугалар, моңайына да шиертәләр. Син татар җырын җырларга тиеш, син бит татар баласы дип өйрәтә дә башларга күп сорамыйлар. Менә бу очракта синең фикерең? Татар җырларын әлбәттә без белергә тиеш, балалар да белергә тиеш. Менә чит илләргә баргач, син инде җырлар башкарасың. Әлбәттә татар җырларын башкарам. Чит илләрдә мин концертлар куям. 1 сәгатьтә, 2 сәгатьтә куйганым бар. Күбесе татар җырлары әлбәттә. 12 җыр татар җырларын җырлыйм. Татар халык җырларын, Илмир Низамовның җырларын да җырлыйм. Халык ничек кабул итә? Менә безнең бар бит инде дөньяви классика, безнең татар җырларын, гомумән татар моңын шулкадәр хәтта телне аңламаучылар да шулкадәр якын итеп үзләренеке итеп һәм шаккатып кабул итәләр икән. Әлбәттә шулай, чөнки алар татар моңын ишеткәннәре юк бит. Моң каян ишетсеннәр? Интернетта алар аны таба алмый, чөнки изләп тапмыйлар. Былай беренчедән татарларны алар күргәннәре юк. Менә кайда гына бармасам, татар костюмын киеп, татар түбәтәен киеп, күбесе тотып карыйлар, сиңа киләләр дә, менә нинди татарлар икән дип тотып карыйлар сине. Аннары инде син татар халык җырын аларга бүләк итәсең. Менә син 25 телдә җырлыйсың дидек. Бу башка телләргә тартылыш каян килә синдә? Бу башка илләргә йөрү белән бәйлеме, чит илләргә йөрү белән бәйле өйрәнелдеме, язылдымы әлеге җырлар? Әлбәттә шулай. Кайсы илгә генә мин бармыйм, мин шул илнең җырын ятлыйм. Татар халык җырларын кертеп концертка бер җырын шул илнекен кертәм. Без бүген әллә кайда чит илләрдә түгел, әмма безнең әлеге сәхнәдәш тапшыруын ерак чит илләрдә тыңлаучылар да шактый икән. Сәхнәдәш тапшыруын Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерлибез һәм тере тавышка җанлы концерт бүген дә тәкъдим итәбезме? Тәкъдим итәбез. Чит ил җырларын. Ил җырларыннан попури дисәм дә була. Беренчесе ул гарәпчә. Гарәп тангысы. يا زهرة في خيالي رغبتها في فؤادي يا زهرة في خيالي رغبتها في فؤادي كانت عليها الليالي وأسبلتها الليالي وشغلتها الغيوم فمات السحرا جفن في غرامي كل شيء مني ولا زغت الحب من قلبي فروخي في غرامي كل شيء مني فما زغت الحب من قلبي فروخي. Менә шулай. Инде икенче җыр Португалча. Saudade alguém pergunta por mim, diz que vivi para te amar. Antes de ti só existi
cansado a semnada predar. Meu mãe, oh, as minhas preces, penso que regresses, que me voltes a guarir. Eu sei que não se ame sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Nasıl da oldu? Indi üçüncü jır Türkçe. Sensiz gecelerin koynunda uyku girmez gözlerime. Bu karanlıklar beni eritse de vazgeçmem senden. Aşk illerinde bilirim günler yeniden doğacak. Ellerin dokununca ellerim yanacak. Bilirim her şey yeniden yaşanacak. Ellerim dokununa ellerim yanacak. Yürürüm gecenin üstüne, salarım gidişlerimi. Yürürüm tane tane açılan güllerimi. Yürürüm gecenin üstüne, günahlardan geçirim. Yürürüm birer birer yalan sevişleri. Nasıl da oldu? Aklasita gülmedinin yakaların kim uygan? Reyhan ismi kimin koygan sine kurep kime toygan aklasitsa gülmeginin tabalmadım işlerin. Reyhan ismin kimin koygan sine kurep kime toygan aklasitsa gülmeginin jüylegen erkin idip aklasitsa gülmeginin jüylegen erkin idip. Reyhan ismin kimin koygan sine kurep kime toygan. Рахмат бик зур. Студиябызның кунагы Татарстанның атказанган артисты Айдар
Сөләйманов, без тапшырыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Син күп кырлы һәм яңалыкка омтылучан шәхес дидем. Мин тапшыру башланганда ук һәм катнашкан проектларыңның да берничәсен без санадык, ләкин тагын бер яктан мин сине ачтым. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар фильмында сине менә шушы образга кирип ышандырырлык итеп уйнавың, әйме? Бәлки яшәвең дип әйтү дөрес тә булыр. Мине актерлык белеме алган кеше буларак бик сокландырды. Әйтәсез әле, ничек син әлеге фильмга килдең һәм кем чакырды сине? Ничек син әлеге образны тудырдың? Гомумән, әйтәсез әле менә шул хакта. Беренчедән, мин ГИТИСны бетердем, Мәскәүдәге театраль институтны. Гадел Кутуй фильмына кастинг булганда, миңа шалтыратып әйттеләр: Айдар, килә алмыйсыңмы? Бәлки үзеңне күрсәтерсең. Мин үземнең мастерга Мәскәүгә шалтыраттым, әйтәм: Михаил Борисович, менә кинога чакырдылар, кастингка чакырдылар. Ничек итеп уйнарга? Сез бит безне театрга гына, сәхнәдә уйнарга өйрәттегез. Кинода нәрсә эшләргә? Ул миңа әйтте: менә синдә 2 секунд. Шул 2 секундта син уй фикерләреңне, кичерешеңне сала алсаң, шул җитә. Менә шуннан соң, әлеге фильмнан соң уңыштагында ишелебрәк килгәндер, әйме? Белә башладылар инде, әлбәттә. Таный башладылар. Чөнки ТНВ каналында бик күп тапкыр барды бу фильм, сериал буларак да. Күп яздылар, күп социаль челтәрләргә дә яздылар. Менә ничектер шулай, ләкин кино жанрын мин бик нык яраттым. Минем өчен бу тагын да бер баскыч юнәлеш булды. Тагын чакырсалар, әгәр дә тагын кастинг булса, барыр идеңме? Барам. Бу сиңа тәҗрибә алып килгәндер, шулай ул. Тәҗрибә алып килде һәм мин күбрәк татар фильмнарында уйнар идем. Күбрәк булсын иде ул татар фильмнары. Күбрәк булсын иде. Уйнарлар иде анда барысы да. Шулай ук без татар яшьләрен өйрәтер идек. Һичшиксез, сүз дә юк. Музыка ашада, татар фильмнары ашада, алар кирәк, барысы да кирәк. Менә нәрсә бар, нинди юнәлеш бар, бөтенесе дә татарча булсын, Татарстанда булсын. Шулай булсын. Мин патриот. Мин күрәм. Мин патриот, нык патриот. Айдар, менә беләсеңме, бәлки бу чагыштыру минем дөрес тә булмастыр, әйме? Ризык кебек, әйме? Ризык бар бит инде, фастфуд ризык бар. Бар затлы ризык. Һәм менә бургер яисә трюфель белән чагыштырырга, әйме? Татарчаларын белмим, ничек атала торгандыр. Син җырлаган җырлар да тормышта ничектер фон буларак кына бара алмыйдыр кебек. Һәм ул чыннан да шулай. Һәм менә бу җырлаган, синең башкарган һәрбер моңыңны, авазыңны, җырыңны ишетер, аңлар өчен тыңларга кирәк. Юк, мин башкачарак әйтәсем килгән иде, ләкин тыңларга кирәк. Тыңларга гына түгел, күбрәк тыңларга кирәк. Менә мондый җырларны күбрәк ишетергә һәм тыңларга кирәк. Һәм бик теләр идем тамашачыларыбызның зауыгы бераз гына артуын. Мин сине генә дип әйтмим. Бик күп безнең татар эстрадасында яхшы башкаручылар. Ләкин ничендер халыкта танылу алмаган, танылу бәлки кирәк тә түгел. Алар бәлки менә нәкъ синең кебек. Мин яратам сәнгатьне, мин яратам иҗатны һәм мин иҗат итәчәкмен. Мөһим түгел анда концерт заллары туламы, тулмыймы, киләләрме, килмиләрме, минем концертларым буламы, булмыймы диючеләр. Мин шундыйрак торам. Күп сөйләшмик, җырлыйк әле. Күп сөйләшмик, әйдә җырлыйк. Мин яратам шулай дип әйтергә. Җырлыйк. Җырлыйк. Киләсе җыр татар халык җыры Илче бага. Аның икенче җыры, икенче исеме Хиллеләү. Хиллеләү. Без бу җырга аннотация ясаганда Илче бага нәрсә ул Илче бага? Себер татарларының җыры икән бу. Һәм Илче бага дигән авыл бар икән Себердә. Шунда димәк шуннан килгән бу җыр. Илче бага. Хиллеләү. Минем әнием, әтием гел шушы җырны җырлыйдыр.
Jır İlmir Nizamov, Kıyı Rinat Abı Haris Sizlerin Ning Yaşa Kazan. Көптен түгел генә Казанның туган көне иде. Алтын Казан рок операсыннан. Дастанга әйләнде мизгел, шушы тарихи елада. Нинди матур исем алды, Казан су дигән елыга. Казан дигән исем белән салынды ныклы нигез. Бүген аңа горурланна, мең яшә Казан дибез. Ил халыкка язмыш булып, мең яшәдең син Казан. Бәхетебез сиңа тулып, яшәргә тәкъдир язган, саклап тора сине таҗлы, көчле зирәк сазаган. Ил халыкка язмыш булып, тагы мең яшә Казан. Өйләренең нигезенә эчкән суларың таза. Бәхетебез сиңа тулы, яшәргә тәкъдир язган. Көмбәзләре якты булсын, тимәсен бәлә каза. Мең яшәдең язмыш булып, тагы мең яшә Казан. Ил халыкка язмыш булып, мең яшәдең син Казан. Бәхетебез сиңа тулы, яшәргә тәкъдир язган, саклап тора сине таҗлы, көчле зирәк сазаган. Ил халыкка язмыш булып, тагы мең яшә Казан. Saklap dura seni taşlı, güçlü zirek sazağın. İl halkka yazmış bulap, dağı men yaşa Казан. Бик зур рәхмәт, студиябезнең кунагы Айдар Сөләйманов, Татарстанның атказанган артисты, Муса Җәлил премиясе лауреаты Айдар Сөләйманов. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә Илмир Низамовка. Композитор Илмир Низамов, бик зур рәхмәт. Шулкадәр бизәдегез безнең кичебезне. Егетләр, шундый матур кич булды. Бик зур рәхмәт сезгә. Барлык арыганнар бетте, күңел белән, йөрәк белән һәм колаклар белән шулкадәр ял иттем мин. Рәхмәт сезгә, тамашачыларыбыз да нәкъ шулай ял иткәннәрдер дип уйлыйм. Бу очрашу беренчесе һәм соңгысы булмасын иде. Соңгысы булмас. Айгөл, сиңа бик зур рәхмәт чакырганың өчен. Болгар радиосына, ТНВ каналына бик зур рәхмәт. Карагыз, тыңлагыз. Мине генә түгел, барчагыбызны да, татар халык җырларын тыңлагыз, татар эстрадасын тыңлагыз. Бик зур рәхмәт, Айгөл. Бүген менә мондый шәп кич булды. Шулай дип, шундый фикерләр белән китүегез миңа бик дәрәҗә һәм бик зур рәхмәт сезгә, егетләр. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әсерләнә. Киләсе атнада нәкъ шушы вакытта һәм нәкъ шушы урында очрашуларга кадәр дибез. Сәхнәдәш, Айгөл белән